Рафил Гайнетдиновның кабере. Менә кабер янында әтисе. Исәнмесез. Улым мәктәпне бетергәч инде сразу танковыйга барды инде укырга. Казанда. И, Казанда 2008 елда. 2008 елда барды, 2012-дә бетерде. И туры инде аны Таҗикстанга җибәрделәр. Нигә хезмәт итәргә. Аннары инде Рущинскийга, Самарский область, Рущинский ПГТ, Рущинский военный городокка кайтардылар. Менә шунда хезмәтен башлады. Анда инде ул миротворец ниенә иттеләр инде, аларны бүлделәр дә, ул миротворческий силы дигән нигә керттеләр инде. Шунда зам командир роты булып хезмәт итә башлады инде. Башта Сириягә бер барып кайтты, аннары Армениягә барды, анда 5 ай тоже шушы чуалыш булып алганда, анда шулай нитте, хезмәт итте, анда барып кайтты. Аннан тагы Сириягә барды. Аннары яңадан Таҗикстанга барды. Беренче 22 елның 1 февраленнән инде алар аларны нигә башта Учениягә дип Белоруссиягә алып киткәннәр, аннан шуннан Украинага кереп киттеләр инде 24-ннән. Менә шуннан бирле ул кайта алмады һәм кайтмады да инде. Сез Фагыйль абый белән 5 бала 5 бала үстерәбез, ие. Шуларның олы улыбыз Раил, икенчесе Рафил, өченчесе Искәндәр. Бүгенге көндә инде Искәндәр улыбыз Тольятти шәһәрендә хезмәт итеп ята. Өч хәрби. Өченчесе хәрби инде, ие. Дүртенчесе өйдә үзебез белән. Кызыбыз укый. Фагыйль үзе дә ул военрук бит, ул офицер үзе дә ген. 86-да нейне бетердем. Пединститутның военный кафедрасын. Ул вакытта военруклар чыгардылар. Военрук та, 82-дә кайттым да армиядән, и туры укырга дип кайттым инде. Менә шушындый Коръән алып кайтты улым миңа. Бу бик искиткеч шундый нәрсә, менә шул ачкач, эчендә Коръән аның. Менә. Сириядән алып кайтты. Сириядән алып кайтты. Рафил алып кайтты. Рафил алып кайтты менә. Без 2006 ел алар менә шушы танкларга кергәннән, мин алар белән армия тормышында яшибез менә. Кешегә аңлатып та алмый аны. Солдатлар белән яшим мин менә, чөнки шушында безгә офицерлар кайтты. Үткән ел менә Раил улым белән бергә тоже ул да инде үзенең малае шикелле итеп, үзенең солдаты Чибәркүлгә кайтты, үзендә үк торды. Өченче улым тоже контракт белән киткәннән соң моннан абыйсы үзе яна алды бит инде өченче улыбызны тагын. Анда хезмәт иткәндә бергә тордылар. Менә шул егет бу ел шушы Украинада тоже үлде инде. Язмышыңнан бер кая да китеп булмыйдыр инде. Ул менә әнисе әйтә инде, ул бик тиз туды ди. Медсестрага чыктык без, бу менә төпчек малай нитте инде менә, менә ул. Как мне рассказали, когда вот позвонили позавчера ночью, что вот он погиб, они ехали на беттере и наехали на лепестки, на мины, такие маленькие. Они думали, что их обстреливать начали. Они стали разворачиваться и, на противотанке подорвались. Но, как мне сказали, он не мучился, ничего, он сразу погиб. Остальные, вот кто они там были, они у нас в госпитале, они там с серьезными ранениями. А он сразу. Вот. Шул вакытта баргач, безне бит инде психолог хатын-кыз тоже военный алып кереп китте инде. Әйдәгез, әйдә, монда суыкта утырмагыз, нидә утырмагыз әле, йомшакта, тегендә, нидә утырыгыз дип, ул үзләренең воинский клубларына алып бардылар да инде. Шунда кердек, сөйләштек тә, бик нитте инде, бик, менә яхшы гына нитте, отзываться итте инде малай турында инде. Но у Рафа дип әйтә, алар Рафил дип тә әйтмәде инде, у Рафа шикарный. Ул менә бик көлеп кенә торадыр инде, шундый инде.